أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hörmətli tamaşaçılarımız, Rabbimiz Allah'a maqtavlarımız bulsun, Peyğəmbərimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi və səlləmə yüreklerimizin türlərinə şıqqan salavatlarımız bulsun. Efirdə İmamның Sadiq tapşırığı demək, sorularga inşallah Hazretlerimiz, imamlarımız bilen cevap tabatırgan tapşırıdır. Bugünkü tapşırığımız da yine faydalı bolsaydı, sizin için de en mühimi özümüz için de Allah Teala tel aşkışları berip, anlatağında yakınlayırga nasip etseydi. Hürmetli tamaşaçılarımız, indi elhamdülillahi rabbil alamin, bugünkü tapşırığa kelgende qonağımız, bizning için yakın dostumuz, studiyamızın yakın dostumuz, huzurunun yakın dostu, Яңа Шиғали һәм инде Царева Village, Царева авылының дип әйтик имамы, имам хатибы Абдурахман ибн Ауф исемендәге мәчетебезнең имам хатибы Данис хәзрәт Баһауддинов. Данис хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуһ. Хәзрәт, инде миннән әз генә сезне таныштыру булды. Сездән безгә инде әз генә гыйлем иншааллах без шуның өчен теге җыелдык. Гаилә турында сөйләшербез. İnşallah. Гаиләнең дә теге гаилә дигәч инде теге әти, әни, бала, семья дигәч безнең Рөстәм хәзрәт Хәйруллин әйтергә ярата, менә семья, ягъни җиде мин теге бер рәткә тезелгән. Анда мин, әти, әни, әби, баба, аннан соң теге балалар, анаклар, менә ул җиде буын дип әйтә. Ягъни гаилә дигәч күз алдына әлбәттә күп буыннар килә. Безнең хәзерге бүгенге сөйләшү күбрәк без һәм безнең балаларыбыз. Яки ул без бала формасында һәм безнең әти-әниләребез. Чөнки без үзенең әти-әниләребез дә бар һәм без бала. Балалар да сорау бирә димәк. Әйе. Чөнки күп очракта менә без һәм балалар дигәч теге гадәттә карап утырыш әти-әни. Яки мин мәсәлән үзем дә әти буларак менә бу сорауларны биргәндә уйлаган мөмкин мен үземнең балаларым һәм мин дип кенә. Яки караучылар да менә мин һәм минем балаларым. Юк, бер караганда бит уйлам онытмаска кирәк. Мин ул бала, минем әле әти-әни бар, алхамдулилlah. Һәм бу сорау бит синең балаңа гына түгел, нәкъ менә сиңа карата. Теге без гадәттә ни өчен менә шулай башладым. Гадәттә берәр төрле җавап ишеткәч, минем нәфсем һәм миңа охшаган башка кешеләрнең нәфесе нәрсә дип уйлый. Менә бу җавапны, менә бу сүзне минем күршем, минем әти-әнием, минем балам, минем бу кешем, минем бу танышым ишетсәйде, бу бит аңа карата әйтелгән сүзләр дип уйлап куярга яратабыз. Ни өчен? Чөнки ул вакытта бу миңа карамый шикер дип теге истебездән төшереп җибәрәбез, уйлашмаска тырышабыз. Ләкин инде безнең галимнәребез, безнең имамнарыбыз яратып әйтәләр, бел, әгәр дә син берәр төрле сүзне ишеттең икән, нәкъ менә син ишеттең икән, димәк ул сиңа ишетергә тиешле булган, димәк ул сиңа теге менә сиңа ирешергә тиешле булган, синең өчен булган, син анализлап, кабул итеп, шуның өстендә эшләргә тиеш булган. Шуңа күрә менә шушындай бер тирә фәлсәфә белән башлап җибәрәсем килә. Чөнки фәлсәфә дип түгел, динебезнең асылы, динебезнең асыл тәртибе, кагыйдәләре дип әйтик инде. Шуңа күрә үземнән чыгып та бу сорауларны бирәм дип алып, менә сез үзегез дә балаларыгыз бар, аларны күз алдына китереп, инде менә шундый бер җаваплар иншалла бирелсәйде. Хәзер чыннан да менә балаларыбыз алхамдулилlah безнең тәрбиядән бер яшь ярымнан соң балалар бакчасына, яслеләргә дип әйтәбез. Аннан соң күбрәк булса инде садик дип әйтәбез, теге зуррак булган группаларга йөри башлый. Һәм өйдәге бәлки өйрәтелгән тәрбия өстенә, өйдәге өйрәтелгән тәрбия дип кенә әйтмик әле, горефләр, гореф-гадәтләр, менә сүзләр өстенә инде шул балалар бакчасыннан да ниндидер сүзләр, ниндидер бер теге үзләрен тотыш өлешләре алып кайта башлыйлар. Менә беренче сорау да шундый, балалар бакчасына йөри башлагач, балабыз сүгенә башлады. Сүгенә башлады. Өйдә бабасы һәм әтисе сүгенә. Тик бала алдында сүгенмәскә тырышалар. Элек бу хәл юк иде. Шуңа күрә без балалар бакчасыннан өйрәнеп кайткан дип уйлыйбыз. Баланың сүгенүен ничек токтатырга икән? Монда инде
Сәбәп минем әйтәсем килә балалар бакчасында гына микән дип. Инде безнең тамашачыбыздан сорау сүгелене ничек татырга икән балада. Әти-әнидә түгел, бабасында түгел, әтисендә түгел, балада. Берничә катлаулы сорау бу. Берничә этаждан тора. Этаптан тора. Сүздә юк. Җәмгыятьнең балалар бакчасының тәэсире көчле. Һәм инде әти-әни бүтән тырышлыгы белән баласын яхшы, кыйммәтле садикларга бирергә эзләп табырга тырыша, яхшы мөхит булдырырга тырыша. Әмма ләкин бүтән кешене дә яхшы җиргә тыгып бетереп булмый. Төрле җирдә төрле ситуациялар. Инде яхшы дип биргәннән соң да килеп чыга бер бала, ике бала. Үзебездә шуннан үткән бар. Начар сүзләргә өйрәтәләр, начар әйберләр күрсәтергә өйрәтәләр. Һәм балаларыбыз шуның белән кайта. Монда инде Әлең кызыгы хәзер бүлдерәм сезнең фикерегезне. Шундый сүз ишкәч бит әле башта әти-әнигә күлке була. Башта просто төшереп алабыз. Кара нинди сүз белә икән дип. Кабатлы дип әйтәбез. Моны шу эмоциональ реакция, беренче эмоциональ реакция баланың әйткән сүзләренә көчле йогынты ясый, аның бу сүзне дальше дәвам итәчәкме, яки итмәячәкме. Монда эмоциональ реакциягә хәтлек иң әүвәл әти белән әнинең бала белән бергә, менә әтинең балага һәм әнинең балага карата булган эмоциональ җылылык нинди уровеньдә, нинди шкалада дип әйтергә кирәк. Әгәр дә ул эмоциональ бәйлелек көчле икән, әти-әнигә улым бу мотор сүз түгел, без болай сөйләшмибез дигән сүз бер әйтүе җитә һәм ул менә шу җылылык аркасында ул йөрәккә үтеп керә һәм менә бу балалар арасында булган аларның теге менә шу алар бит инде алар сөйләшә, шулай итеп сөйләшә ни өчен? Чөнки аларның шул кругка керәсләре килә. Менә монда опять яңадан әйләнеп кайтырга мөмкин. Баланың менә үзенең мустақил самооценкасы көчлеме юкмы? Әйме, ни өчен ул балалар арасында үзенең теге алар белән буласы килә, үзе белән өстәсе килми, мәсәлән, да? Үзеннән иярәсе килми. Бу сорауга кирәкләрен кайтырга була. Менә баланың шәхси границалары ничек формалашкан? Ул бала башка балалар белән мөнәсәбәт төзи беләме? Гадәттә белми инде. Я садикка йөргән балалар төзи белми һәм без менә шушы эмоциональ реакцияларыбыз белән баланың шушы алып кайткан әйберләренә карата булган эмоциональ реакцияларыбыз белән аларның менә шушы сүзләрен яки гадәтләрен яки хуплыйбыз, яки хупламыйбыз. Кай вакыт безнең менә көчле эмоциональ реакция, шул көлү, шул урышулар булсын, ул кире йогынты ясарга мөмкин дә. Шуннан да бала белән арада җылылык юк икән, урышып кына әйтәбез икән, бала кире күчәне әти-әнигә карата шу сүгенүләрен дәвам итәргә мөҗит, әти-әнине теге турыдан-туры шулай итеп шундый начар сүзләр белән әйтеп сүзләрен дәвам итәргә мөмкин әйме? Һәм инде 3 яшькә хәтлек әнинең йогынтысы көчле була. Менә без әйтәбез, бала дөньяга әни йөрәге аша карый. Әнинең йөрәге тыныч булса, йөрәге теге чиста булса, баланың да йөрәге шундый. Ул шундый шулай итеп тормышны күрә. Һәм инде 3 яшьтән узганнан соң әни кеше баланы йөрәгеннән чыгарырга тиеш һәм әзерли башларга тиеш. Бу минем балам дип түгел, бу мустақил бер бәндә шушы дөньяга әзерлек турында уйлап эшли башларга тиеш. Моның турында инде без алдагы очрашуларда сөйләшкән идек. 3 яшьтән соң әни кеше бала каршында үзенең авторитетын югалта башлый һәм бала кеше күбрәк менә ирләр ягына чыга башлый. Кыз кеше булсын, ул ир кеше булсын, ир бала булсын, ул менә 3 яшьтән соң ул җайлап аның теге ареал обитание дип әйтәме, тормышы киңәя. Ул уже аякта йөри башлый, бу бүлмәгә керә, теге бүлмәгә керә, уже мустақил аның теге гел әти-әни белән генә бәйләнеп йөрми, әзрәк әти-әнидән читкәрәк китә. Менә шушы читкәрәк китү аның менә әнинең әни белән булган бәйләнешнең кимүен сурәтле инде күрсәтә безгә һәм башка кешеләрнең менә шушы җәмгыятьтә күрше тирәдә, якын тирәдә булган якыннарның, кешеләрнең тәэсире арта баруын күрсәтә. Һәм шуннан да бу эштә инде менә әти, бабай, алар күпме генә тырышсалар да, бала бүтән нәрсәне күрә, ишетә, аннан качырып булмый. Һәм инде без гаиләдә менә шушы баланы тәрбияләү максаты тирәли бердәмләшеп,
гаиләбездә менә шу йомшаклык, бер-беребезгә сөйләшүдә булган йомшаклык һәм менә культура общения дип әйтик, сөйләшү әдәпләрен, аралашу әдәпләрен үстерергә тиешбез һәм бу кагыйдә бөтен гаиләгә керергә тиеш. Үзең шул әдәпләрне үтәмичә, шул кагыйдәләргә туры килеп яшәмичә, баланы тәрбияләү кыен. Ул килеп җитәчәк шул көнгә, кайчан ул синең теге эшләмәгәнеңне әйтеп, эшләмәгән сүзләрне турыдан-туры бәреп әйтәчәк, ул сиңа аны кире әйләндереп кайтарачак һәм бу бик яхшы. Чөнки ул аерырга өйрәнергә тиеш. Нәрсә дөрес түгел. Ничек итне теге ул аның шушы мустақиллигенә китерә, аның шулай итеп әйтә алуы, әйтә белүе, аера белүе, күрә белүе, аның өчен бик яхшы. Ул шулай дип синең начарлыгыңа әйтте икән, ул начар бала түгел. Белеп тор, ул аның күңелендә, аның йөрәгендә, аның акылында ул өйрәнде кешеләрне аерырга. Бу әйткән сүзендә торамы, тормыймы? Бу просто теле белән әйтеп кенә сөйлиме, яки ул шушы әйткән сүзенә йөрәгендә булган нәрсәгә ышанып тотынган һәм шулай яши дигән нәрсәне ул тикшерә, ала белергә, өйрәнергә тиеш. Чөнки аның тормышта син генә түгел, аның тормышында әле йөзләгән, меңләгән кеше очрayacak һәм шушы очраган кешеләр арасында ул аера белергә, өйрәнергә тиеш. Кайсысы аның кеше, кайсысы аның кеше түгел, кайсысы сине бер нәрсәгә күндерер өчен генә шулай итеп матур иттереп сөйли, ә кайсысы чын-чыннан әйткән сүзенә туры килеп яши белә, эшли белә. Һәм без бу эштә инде аны шушындай теге навыкка ирешкәне өчен берничә сүгеп, урышып, аны бу навыктан кире кайтара алмыйбыз. Ул бик әйбәт. Без үзебезнең хаталарыбызны таный белергә тиеш һәм инде әйтәм, менә бу тәрбия эшендә йомшаклык һәм аралашу әдәпләре гаиләдә бер килешүгә килеп, без шулай сөйләшәбез, бер-беребезгә карата шулай сөйләшәбез, бу начар сүзләрне кулланмыйбыз, аның мәгънәләренә төшенеп, ни өчен бу безгә кирәк дигән әйберне җентекләп тикшереп салып, бер килешүгә килергә тиеш. Һәм бу безне шуннан да этәрә үсергә. Шушы бала өчен дип булса да, иң әүвәл аннары Аллаһ өчен дип без шушы начар гадәтләребезне үзебезнең тормышыбыздан чыгара алабыз. Чөнки бала тәрбияләү ул безнең ничектер менә баланы сугыну, кешеләр арасында әйтенде, бала сугынса уятка каласың. Менә шундый хәдисләр бар, беләбез, кем кешеләргә рәхмәт әйтми, шул Аллаһка рәхмәт әйтми, кто не благодарит людей, тот не благодарит Аллаһа. Кем кешеләрдән ояла белми, ул Аллаһтан да ояла белми. Иң әүвәл ул менә уятның нәрсә икәнен аңларга тиеш. Әйме шул айтып аңлаганнан соң Аллаһтан ояла башларга мөмкин. Һәм менә шу оялу хисенә чумганда без, менә оялу кеше Аллаһ каршында ничек була икәнен аңлыйбыз. Ничек итеп менә теге җир астына качасы килә бит инде, әйме? Бөтен нәрсәне бөтен кеше белде, шундый начар икәнен, әйме? Аллаһ Тәгалә сине белә начар икәнен. Һәрдаим белеп тора. Синнән качмыйсың. Менә шу оялу хисе үзебезнең гөнаһларыбызга, үзебезнең начарлыкларыбызга карата булган оялу арткан сайын, менә шушы үземнең шундый булганыма түзәлмәүлегем белән бергә мин үзем өстендә эшли башлыйм. Шуңа бала ул безнең начарлыкларны күрсәтә, яхшы күрсәтә, отражает, как безнең көзгебез. Әйме, шушы көзгене бит урышмыйсың инде. Әйме, син үзеңә ничә җирне тик аласың да, карыйсың, менә бу җирне нәрсәләргә кирәк дигән бусын чистартып куясың, сөртеп куясың, әйме. Шулай итеп карап, үзебезгә, үзебезнең хаталарыбызны табу өчен шушы бала безгә булыша. Ләкин бу чакта аңларга кирәктер, хәзрәт, без яшь кечкенә бала турында сүз әйтәбез, менә шулай безгә кире кайтарган дип әйтегене җавапларын, теге үзенең синдә күрмәгән һәм син бит мине шулай өйрәттең, үзең шундый түгел дип куштылыклар өчен инде җавап кайтаручы балалар, әлбәттә кечкенә балалар турында бара. Теге инде 12, 13 яки 15, 20 яшьлек бала сиңа була җавап кайтарса, бу инде тәрбиянең нәтиҗәсе турында сүз барадыр. Менә кечкенә чакта шушы әйберләрне аңлап бетермичә яки игътибар итмичә яки башка мәсьәләләр сүзгә караганда, чыннан да без бала дигәндә, менә үзебез дә бит әле бала, үзебез дә әтияни белән, менә без үзебезнең әтияни белән ничек сөйләшәбез. Менә ишеткән бар зур гыйбарә, әтияни берәр төрле сүзен дөрес әйтмәсә көлеп җибәргән балаларны күргән бар. Ул балаларга инде 20, 22, ул шул көлеп еллап, аларны мыскыллап дип уйламаса да, көлеп
Беләсең бит инде бу сүз булай әйтелми. Теге булай әйтелә бит инде. Бер галимнең, бер имамыбызның теге сине кичкенә чагыңда сөйләшергә өйрәткән. Сине әле теге бә дип тә әйтә белмәгән вакытында сине сөйләшергә өйрәткән әти-әниеңне теге сөйләмен дөресләргә тырышма дип теге. Менә бу бит инде хәзерге вакытта әгәр дә сиңа менә сез әйткән без дөрес иткәнме дигән менә синең үзеңнең сүзеңдә тормаганыңны балаң сиңа күрсәтә, менә бу шушы яшьтә, яшь, теге 3 яшькә, 4 яшькә, 5 яшькә кадәрдер. Ләкин инде 10 яшьтә, 15 яшьтә бу һич эшләмидер. 20 яшьтә мәсәлән, әгәр дә сиңа балаң шулай иттереп сине теләшә башласа, теге сиңа каршы карат, әллә эшлиме? Әллә бала шулай итеп әйтишме әти-әни, син бит дөрес эшләмисең дип. Дөрес эшләмисең нәрсә турында? Гомумән, мәсәлән, әтисе әйтә тартманда яки ишманда, яки әле гади мисаллар әйтәм әле мин, яки башка мәсьәләдә сүзеңдә тормыйсың анда бала әйтә башлый. Ләкин кичкенә бала, бистакт дигәндә кичкенә баланы аңламыйча чын күңелен әйтергә мөмкин. Бу кеше, менә 20 яшьлек бала, чыннан да чын күңелен әйтергә мөмкин, ләкин уже ул вакытында әти-әнисенең күңелен кайтарырга мөмкин зурак итеп. Теге хайранга әти-әниң сине сөйләшә башларга мөмкин бер-ике көнгә теге үпкәләп бирергә мөмкин бер-ике көн. Чөнки син ниндидер теге бестактность дип әйтәләр, менә шундый итеп ясадың аны. Шулай итеп баланың күңелләрен төшердең. Гадәттә шулай килеп чыга да бит инде безнең менә бу подростковый яшьтәге ниләр? Бунт дип әйтик, агрессия, ул алар ул вакытта менә шушы бүтән әти-әнинең алдауларын самый больной, самый авыркан точкаларына бәреп әйтәләр. Һәм менә бу бәреп әйтелү, бәрелеп әйтү, ул әйтәм, подросткның проблемасы, ул подросток проблемасы түгел, ул бала чакта булган проблеманың нәтиҗәсе. Син дөрес әйттең, ул нәтиҗә. Шуңа күрә безгә әти-әни буларак инде бу вакыйга, бу вакытка, бу возрастка, бик зур хикмәт белән, тирәнлек белән карый белергә, өйрәнергә кирәк. Чөнки без әле бу яшьтә баланы тотып, улым, энем, син давай булай дип сөйләшмә әти-әниң белән дип, аларга әйтеп йөрәкләренә ирештерү мөмкинчелеге бик теге авыр һәм практически невозможный нәрсә, Аның өчен ул бала белән тирән мөнәсәбәткә керә белергә кирәк. Минем аның турында аерым бер прям целый зур вагазлар язырга була, ул подростковый возраст турында. Шуннан да ул вакытта инде менә шу нәтиҗә, менә шу кичкенә вакытта аның белән булган эмоциональ якынлык һәм җылылыктан гыйбарәт. Әгәр дә подростковый возрастка җитеп ул менә үзенең гормоннарын ниләре белән бергә бүтән дөньяны әйләндереп ташлыйсы килгән вакытларында, әгәр дә безнең кичкенәдән уже бала белән эмоциональ җылылык төзелгән икән, монда бунт, өйдән чыгып китү, андый теге авыр теге эмоциялар гадәттә булмый. Күпчелек очракта без баланы син шундый булырга тиеш, безнең вакытта балалар булар эшләми иде, син болай сөйләшмә, теге просто авторитарны өстен басып кына әйтәбез, ул мондый баскан нәрсәне кабул итми, чөнки дөньялар икенче, балалар икенче, шуннан да инде индивидуальность формируется балага, теге аерым бер караш белән карый белергә кирәк. Алар инде безнең теге күпчелек әти-әниләрдә андый караш юк, без теге шул элеккеге СССР системасы буенча тәрбияләргә тырышабыз. Бала шундый булырга тиеш, шундый булырга тиеш дип кенә әйтеп, алай гына кызганычка каршы уже бүгенге көнгә балалар белән килеп чыкмый. Гәрчә үзебез үк әйтәбез, теге безнең бала тизрәнде телефонга, тизрәнде, моңа тизрәнде, моңа тизрәнде. Теге күчте, менә бу теге 90 яшьтә килә торган әйбер 70-тә килә, 70-тә килә торган әйбер 50-дә килә. 50-дә килгән авырулар, 50-дә килгән фикерләр юнәлеше 30-да килә. Хәзер инде теге үзебезгә дә 30 булган вакытта теге укыйсың, теге мужчина 30 лет теге эсенсеге мебитәле парень, теге мебитәле егет кенә юк. Инде менә теге 30 яшь. Хәзер теге 10 яшьтә килә торган кайбер мәсьәләләр теге без өйрәнгән анда Белмим, 10-нчы класста, бәлки хәтта ки 15 яшьтә, 16 яшьтә өйрәнгән телефоннарны балалар үзләре менә белеп, кая басасын белеп, 2 яшьтә, 3 яшьтә инде белеп керәләр, карыйлар. Шулай. Ягъни без шуны белә торып, үзебез теге чагыштырырга яратабыз, үзебезнең элеккеге заман белән без монда түгел. Менә ул ягы бар шуннан да. Бу эштә менә бу баланың теге сөйләшүе, сөйләшмәүе, сүзләр әйтүе, әйтмәүе, төрле гадәтләр алып кайтуы, ансы инде менә әйтәм 3-4 яшь икән, ул инде просто әти-әнинең дөрес иттереп корылган эмоциональ җылылык булса,
Монда уже өйрәтергә була. Монда теге баланы сүгеп түгел. Ул миңа бу сүзең ошамый. Әйдә безнең өйдә кагыйдә без бу сүзне кулланмыйбыз. Бездә аны сүзне өйдә аны сүзне әйтергә ярамый. Просто урышмыйча, эмоциональ теге авырлык бирмичә, даже кай вакыт игътибар итмәү күпкә менә теге особенно җылылык булмаганда әти белән әнидә менә син беләсең, үзеңә точно әйтәсең. Минем балам шундый сүзләр алып кайта, и мин урышырга ул вакытта яратамыйм гадәттә. Ну син киләчәктә урышмыйча кара, просто игътибар итмичә. Игътибар итмичә генә калдыр, ул бала сүзне кулланмаячак. Андый эш эшли, әгәр дә ул менә теге бала шундый үзенең поведениесе белән, үз тотышы белән әти-әнинең игътибарын җәлеп итәргә тырыша. Әгәр дә аның әйткән начар сүзе шушы игътибарга китерә икән, әти-әни эмоция бирә икән балага, ул шушы эмоцияны яңадан басып булдырасы, ну, чөнки җылылык җитеп бетми, игътибар җитеп бетми, һәм ул игътибарны шулай итеп алачак. Начарлык белән барыбер игътибарны шушы теге җылылык белән булмаса да, салкынлык белән булса, үзенә шушы игътибарны алачак. Просто шушы игътибарны вакытында биреп, шушы җылылыкны тотырга кирәк. Дөрес температурада. Җылылык дигәндә менә шушы бер искә төшә безнең олуг бөек галимнәребез. Менә без хәзерге көндә теге баланың 10-15 яшь һәм аның шушы вакытта иң проблемный, иң шундый мәшәкать, ягъни менә теге интеллект барлыкка килә башлаган, үз шәхес буларак формалаша башлаган һәм менә мин аерым әтигә менә әйткәнчә кырыш итеп җавап кайта торган вакытлары булган вакыйгаларны искә төшерәсен дә, вакытларын, нәкъ шушы вакытларын и үзебезнең галимнәребез искә төшерәсен. Бу Ханифа 4 яшында галим булып киткәч, ул инде 14-12 яшында теге безнең кебек подросток булып түгел, инде галим булып танылган теге зур галим, ягъни менә шушы кичкенә чагында теге Имам Ахмед Аш-Шафиғи әтиләрсез үскән, әниләре тәрбияләгән һәм әниләре нәрсә эшләгән? Галимнәр янына мәчеткә. Ирак тәрбиясе булсын, галимнәр тәрбиясе булсын, дини тәрбия булсын, мөхит булсын. Һәм булды. Менә инде 2-3 яшь, 5-7 яшьтә Коръан хафизында, 8 яшьтә тагыннысы, 10 яшьтә, 11 яшьтә. Абу Ханифа, кстати, ул яшькә җиткәч генә гыйлем ала башлаган. Ләкин тәрбиясе. Тәрбия. Ул вакытта тәрбия, ул вакытта уже галимнәр заманнары, ул сахабалар, табигиннәр заманнарында икенче тәрбия. Икенче мөхит булган. Без мөмкин тәрбиясе әле көчле тәрбия. Мин нәтинди әйтәм, мин чагыштырам. Аларда мондай булган, без мондай булган. Бүгенге көн белән ул көнне чагыштыру дөрес түгел. Без вообще икенче бер дөньяда яшибез кебек, әйме? Һәм бу көнге дөньяда безгә җаваплар табырга кирәк. Менә шушы мөхит эчендә ничек иттереп безгә шушы авырлыкларны чишәргә дигән. Шуңа күрә менә алар шулай булганнар, безгә дә шулай эшләргә кирәк дип, менә миңа калса бу җавап безнең мәсьәләгә, безнең сорауга тулы җавап бирмәячәк. Галимнәр беләнме, или үзебезнең шыр беләнме? Шыр белән. Безнең шырга теге базовый җаваплар туры килә, дөрес мөхит булдыру. Менә база турысы бар бит. Ну, дөрес мөхит булдыру да ул бит инде менә хәзер бүгенге көндә Татарстанда күпме мөселман дини мөхитле балалар бакчасы бар да, күпме мөселманнар бар. Без бит анда сыйдырып бетерә алмыйбыз. Мөмкинчелекләр юк анда. Менә булган җирдә булган шундый өйрәтелмәгән балалар арасында ничек итеп безнең балабызны тәрбияләргә? Мәсәлән, бу бит инде гомумән теге бүгенге вакыйгасы. Сорау шундый. Менә бала шунда йөри, өйләнеп кайта. Мин гаиләдә нишләргә тиеш? Гаиләдә уже синең теге температура садикка караганда күбрәк өстенрәк булырга тиеш. Синең менә шушы якыннар арасында кем балага тәэсир итә? Аларның тәэсире тегендә садикта булган балаларның тәэсиреннән көчлерәк һәм ныграк бәйләнеш булырга тиеш. Ул балалар артыннан түгел, шушы улы артыннан яки шушы якыны артыннан йөрү, менә бу теге җылгы канатлары көчлерәк булырга тиеш дип әйтәсе килә. Подростковый вакытта да шулай. Әгәр дә синең менә шушы җылылык канаты теге бәйләнеш нык түгел икән, ул подростковыйда пум теге ну погодида. Чүгидә шуның кебек үзеләчәк. Үзелмәсен өчен нык булырга тиеш. Бәйләнеш. Монда да шул мәсьәлә миңа калса шулай итеп кенә бу авырлыкны чыгарга була. Садикка килгәндә, балалар бакчасына өйрәтеп кайтты. Димәк, бәлки шул балалар бакчасына синең дустыңның баласы йөридер.
күршеңнең баласы йөридер. Һәм инде менә мөмкинчә инде икенче, өченче чыгу юллары без бит әйттек, алар бик күп дидек. Теге кардашым белән барып сөйләшергә, мен кардашым, менә минем шулай булды, син аны гаепләп түгел, менә Хамистан киңәш кенә сорыйм, менә шулай буламы дип инде. Аны гаепләп түгел, мәсәлән, кардашым, миндә шундый проблема, синдә дә юкмы? Синең балаң да шулай иранып кайтмадымы дип. Бәлки ул нәкъ шул бала иреткәндер, ул бала әти-әнисенә ишеткәндер. Менә алай да сөйләшү мәсьәләләре бармы? Конечно, әлбәттә мондый караш дөрес. Ул күпкә төплерәк. Һәм безнең тагын шундый кагыйдәбез бар, шит балалар юк. Бер бала да шит түгел, һәрберсе Аллаһ бәндәсе, һәрберсенә безнең нинди дә булса йогынтыбыз бар. Һәм нет чужих детей, есть окружение моего ребенка. Минем баламның дуслары бар. Минем баламның дуслары, ул минем дусларның балалары. Әйме, без үзебез шундый мөхит ясыйбыз. Шушында һәм инде без бер-беребезгә карата тәрбияче, без мин сиңа йогынты ясыйм, мин сине үземнең, синең баламны минем балалар яна алып килеп шулай менә шу бердәмлектә бергә Аллаһка омтылышта, менә шу дини мөхитне бавырлыкка китерү өстендә эшләп, бер-беребезгә яхшы тәэсир, яхшы йогынты ясап, шушы җәмгыятебезне үзебез тәрбияләргә тиеш. Ул бит менә әйтелгән хәдистә, без менә күккә карыйбыз төнлә. Без күрәбез йолдызлар, нокта шундый йолдызлар. Ә фәрештәләр дип күктән төнлә җиргә караганда, тоже җирне шулай йолдызлар кебек иттереп күрәләр икән. Кайбер яна, балкый, нурлы, кайбер иләр караңгы. Һәм менә бу якты нурлы йортларда нәрсә ди? Ул йортларда Коръән укыла, гыйбадат кылына, намаз укыла йортларда диелгән. Әгәр дә синең йортың нурлы икән, минеке йорт нурлы икән, менә шу нур җыела. Балкып тора торган җир. Балкып тора торган җирдә уже караңгылык югала бит инде барыбер. Менә шу бәрәкәтне, шу дини мөхитне, шу дин, ислам нурын без әгәр булдыра алсак, бу проблемалар ул пуштяк булып кала инде безнең өчен. Шуңа күрә төп мәсьәлә күпкә киңрәк, инде иң әүвәл менә шушы нурлылыкка чакырырга кирәк әти белән бабайны, әйдәгез мотор итеп сөйләшәбез, шундый кагыйдәләр куябыз үзебезгә. Ул бит инде теге бу әлләрне төп мәсьәлә түгел инде бу, үсәләр ничек булса дигән карашның нәтиҗәсе бит инде бу. Шушы караштан чыгарга кирәк. Әни кешегә мөһим икән баланы шулай тәрбияләү, ирештер. Башка кешеләрне шушы эшкә чакыр, килешү төзе, тырыш. Менә шундый зур һәм кыска җавап. Шуннан да әгәр дә кушып алсак, менә без әйткән элеккеге заман дигәндә дә күпмедер бер галимнәре безнең заман түгел әле, безнең әти-әниләр заманы түгел әле. Мин әйтәм, элеккеге галимнәребез заманын ни өчен менә теге мисалга китерәсе килде. Сез әйткән шушы дин нуры, менә ул бездә дә сез әйтмешли база. Ул теге ни түгел, частный сораулар түгел, ә менә база ул априори булырга тиешле бер нәрсә кебек. Менә ул менә әйтмешли төнлә карагач нур. Чөнки Коръән укыла, анда белмим, гыйбадәтләр кылына, өйдә җиннәр түгел, фәрештәләр. Фәрештәләр булдымы, өйдәге атмосфера, җылылык, менә ялкыны, нуры, бәрәкәте, бөтенесе. Һәм синең инде шушы бәрәкәттә балаңга ниндер әйткән сүзең дә икенче төрле барып ирешә. Балаңның сүзләре дә икенче барып торыр ише, һәм аңлатып та бетереп булмый. Менә шушы бәрәкәт дигән әйберне теге Аллаһ Тәгаләнең математикасының математикадан аерыла дип килә бит инде. Шуңа күрә без монда менә булай булса булай дип кенә сез әйтмешә универсаль җавап та юк, менә индивидуаль һәм ул сиңа туры килгәне миңа туры килмәскә мөмкин, чөнки Аллаһ Тәгалә менә синең өчен шуны дөрес кылды, ә бу кеше моңа дөрес кылды. Бу чиракта инде үзебезгә менә Аллаһ Тәгаләнең тәүфиq бирүен сорыйбыз. Хәзер әле вакыт бераз гына калды. Алдагы сорауны да шушы менә сөйләшү турында дәвам итәсе килә. Ул күпкә бәлки тирәнрәктер. Беренчесе безнең менә сүгүнү турында гына булса, ягъни кайбер сүзләр турында гына булса, монысы гомумән телебез турында. Һәм менә безгә язалар, бала туган телендә сөйләшми, мультфильмнар карап, русчага күнеккән инде. Балалар бакчасына шәһәргә йөри башлагач, тагын да катлаланды хәлебез.
әти һәм әни дип әйтергә өйрәттек, өйдә татарча сөйләшәбез тик, бала русча җавап бирә. Баланың туган теленә ничек күнектерергә? Әлбәттә, вакыт әзрәк калып бара, без бәлки моңа керешербез һәм киләсе бер тапшыруда саграк итеп, тирәнрәк итеп, әле тагын дәвам итәрбез. Кыскача гына җавап бирергә була бу сорауга. Менә баланың йөрәгендә ниндидер нәрсәгә булса мәхәббәт арта икән, ул мәхәббәт начар әйбергә икән, мәсәлән, теләмәгән, без теләмәгән әйбергә икән, димәк без аны тартып чыгара алмыйбыз. Балага бу нәрсәне яратмый дип әмер биреп йөрәгеннән тоже куып чыгара алмыйбыз ул нәрсәне. Бездә кала нәрсә генә үзең юлыбызда инструмент буларак конкурировать итәргә кирәк. Шул рус телендә сөйләшә икән, аңа ул телендә кызык икән, татар телен кызык иттереп, татар теленә күнектерергә кирәк. Конкурировать иткәндә дигәндә тоже без әйткән идек, әйме, вероятность успеха дигән метриканы узган иде. Нихәтлек вакытын ул урыс телендә сөйләшә, һәм нихәтлек вакытын ул татар телендә сөйләшә. Гаиләдә бит аз вакыт үткәрә. Фәһим Садикка Рибогеш, димәк, көн дәвамында ул күбрәк русча сөйләшә һәм шушы эшне күркәм дип күрә. Кызык дип күрә, аңа рус телендә кызык, прикольно шулай сөйләшәләр үзара, короче. Алар кызык балалар арасында. Әле кайбер балалар татар телен белмәгән балалар белән гомумән теге татар русча гына сөйләшеп була. Әйе. Бу үстенлек, на самом деле, безнең балаларыбыз русчаны өйрәнгәндә әйбәт белә, кичкенәдән үк татарчаны онытмасалар, монда безгә тагы да яхшырак булыр иде, һәм ул сөйләшкәндә гаиләдә кимендә генә, гаиләдә кимендә ул татарча сөйләшсә, бу бик күркәм булыр иде безнең өчен. Һәм инде монда бер кулай юл буларак әйтәсе килә, менә бу сөйләшү, татар телендә булган сөйләшү, аның качествосы, менә бу сөйләшүнең содержаниесе күпкә тирәнрәк булырга тиеш. Баланың күңеленә үтеп керә торган сөйләшү качественный булса, җылы булса, ул теге нәрсә эшләдегез, нинди менә теге описательный шундый дөньяның бер теге кирәкмәгән нәрсәләр турында сөйләшү татар телендә булса, кызык түгел. Ә менә ул баланың хисләре турында, аның күңелендә булган әйберләр турында, аның өчен кызыклы булган әйберләр турында, мөһим булган әйберләр турында, менә шушы бала белән әни арасында яки әти арасында җылылыкны булдыра торган әйберләр турында сөйләшкәндә, менә шундый тирән аралашу булганда татар телендә сөйләшәсең икән. Фикерләп, күңелдән чыгара торган сүзләр турында. Әйе, йөрәктән йөрәккә бирә торган аралашу татар телендә булса, иншалла сез монда җиңәчәксез. Чөнки садикта да, мәктәптә дә бер кешедә йөрәктән йөрәккә шулай бирелеп үзенең ичке хисләре турында, йогынтылар турында сөйләшеп утырмый. Әгәр дә менә ул татарчада, менә татарча тирәнлекне аңлап, менә шу хисләрен татар телендә чыгарырга өйрәнә икән ул бала, ул сезнең белән татарча сөйләшәчәк. Һәм инде икенче юл, шундый кагыйдә оештырырга була. Безнең өйдә татарча гына сөйләшәбез. Без өйдә только татарча. Урысча син миңа бер нәрсә сорыйсың, мин сиңа җавап бирмим. Син миннән бер нәрсә сорыйсың икән урысча, мин сиңа аны бирмим. Татарча сора. Мин русча аңламыйм. Әйе, вот шундый кагыйдә бездә шулай. И ул теге резко гына үзгәрмәячәк алай. Монда инде реально шу конкуренцияны оештырырга кирәк. Татарча сөйләшү өйдә күп булырга тиеш, балалар белән аралашу күп булырга тиеш, сөйләшү булырга тиеш. Без бит инде теге иттек эштән бетеп кайткан булабыз, сөйләшәсебез килми. Һәм шуны коры сөйләшү күләме арта икән, ул инде шулай теге нәтиҗәсез була. Әгәр дә менә өйдә сөйләшү булса, әңгәмә булса, ул бала белән җылылыкны беренчедән формалаштыра, һәм икенчедән шу татар теленә үзенең яраткан телем, йөрәк телем дип уланы исендә калдыра һәм мөһим эшләрдә, сорауларда ул татарчаны кулланачак иншалла. Менә шу йортта поверхностный сөйләшү булмасын. Тирән сөйләшү булсын, әңгәмә булсын, баланың йөрәк хәрәкәте, аның менә эшке хәрәкәте турында сөйләшергә кирәк. Менә сөйләм дигәндә без замана алга барган сайын кыска дифамин дип әйтәләр, тагын нәрсә дип әйтәләр, теге сторислар, рилслар кыска бөтен бер кыска безнең җөмләләребез дә кыскарды. Менә бу өйдәге бала белән әти-әнинең түгел, хәтта ки ир белән хатынның да сөйләмендә
Көн ничек үтте, менә шулай үтте. Ягъни тирәнлек юк. Җөмләләр озын, матур, тулы, камил түгел. Һәм без инде гомумән җөмлә төзелешләренә игътибар итми башладык. Җөмлә менә булай төзелеп, җөмлә менә булай төзелеп, менә булай барып, аның мантыгы, ягъни логикасы менә шулай булып, ул шулай тәмамлана. Юк, кандай әйберләр турында хәзер инде уйлаган юк, чөнки теге елмаем дип язып тормыйбыз бит, ләкин елмаю смайл дигән куябыз теге. Смайл куеп җибәрәбез дигәндәй. Бу миңа күңелемә хуш булды дип язып җибәрсәм, бер кашан сине энем син теге әллә каян качтыңмы, әллә психологка качтыңмы? Бу бит үзе безнең дә төп проблема теге дөрес итеп, матур итеп үзеңә сөйләшү, үзеңнең телең өстендә эшләү. Юкка гына пәйгамбәрбез турында әйткәндә, ул бик яхшы оратор иде дип, кешеләрнең күңеленә үтеп керерлек иде дип. Үзебез менә шу шәйберне пәйгамбәрбез турында шундый иде дип әйтәбез дә, аның сифатларын, аның сөннәтләрен үзебезгә алырга оныткан кебек качакта. Менә шу айыра да инде кешене. Шушы айыра ничек ул менә үзенең диненә, үзенә насколько он серьезный кеше. Менә Хөсәм белән Хәсән турында искә төшердем, шуңа күрә әйттем янда. Пәйгамбәребезнең алар белән никадәр тирәнтен кирип битеп уйнаганнары, аның өстләренә сикерүләре, нитүләр, менә бу бик тирән мөгамәлә иде бит. Бала көчле шәхес булсын өчен, тирән уй фикерле булсын өчен, менә үз фикерләрен әйтә белүче булсын өчен, үз артыннан ияртә белүче кеше булсын өчен, аны тәрбияләргә кирәк. Ул юктан барлыкка килми. Ул шундый булып тумый. Әйме? Һәм моның өстендә эшләр өчен үзебезгә беренче чиратта эшләргә кирәк. Бу инде әтиянинең өстендә. Бу бит теге сорауның айсбергның теге эске верхушкасы гына. Монда инде уйлап карасаң, сине тәрбия итеши, синең әтиң аның әтисендә бер карында теге. Бу сорауга җавап бирү өчен инде хәзрәткә сорау бирергә кирәк түгел. Просто утырган, менә ниши аламын монда. Минем бит инде сездән әллә нинди аермалы буларак зур тирән гыйлемем юк тоже. Хәзер шуңа күрә без сезгә сорауны качыктыр азрак алдарак биргән идек, теге киңәшәшеп килергә, күршеләрегез белән, үзегез белән. Моның өчен теге дини специализация кирәк түгел дип әйтәм мин. Ләкин бит асылында дин сатаганда яхшы. Шулай, утырып уйларга гына кирәк. Диндә булган бүтән асылны безне канга сиңгән, безне өйрәттеләр, әби, бабай безне теге бары аны тәрбияләп, аңлаткан икән. Без бит аны мөһим татар яшәшүе минем өчен мөһим икәнен аңлыйбыз. Ну, юлын табыр өчен инде әзрәк тоже эзләнергә кирәк, уйларга кирәк, укырга кирәк. Менә шуның өчен хузурны карагыз, җәмәгать. Шул фикерләргә өйрәнегез. Фикерләргә өйрәнегез. Вот төп әйтәсе килгән нәрсә шул. Монда мин теге әллә нинди хәдисләр дә сөйләмәдем, сез белмәгән. Аның өчен теге мин түгел, әллә нинди зур бер шейхның теге күлеп утырып монда сезгә шул әйткән сүзләрнең дә тәэсире теге бәлкем кешерәк булырдыр сезнең өчен, но асылда алай булырга тиеш түгел. Миндә үзем менә устазым мине өйрәтә, ул ди хикмәт, ул ди гыйлем, ул ди мөселманның теге югалткан бер малы кебек ди. Кая гына ул аны тапмас, ул аны теге үзенә кулланырга тиеш. Шул инде теге мин үземне тоже әллә нәрсә зур кеше түгел дип уйлап йөрим инде нигә. Ну, алар шул әйберне биргән, син шуны теге үзенеке дип алып белеп кулланырга тиеш. Һәм инде бу гыйлем сезгә иреште җәмәгать, сез аны кулланыгыз. Сез аның турында теориялар эзләп, нитеп йөрмәгез, эзләнмәгез. Тапшыруны башында әйткәне бишән теге яра ишеттек хәзрәт, мин моны ирештерәмен башка кешегә дигән ни түгел, менә ишеттем, рәхмәт. Әлхәмдүлилләh. Рәхмәт. Юматлы булды. Әлхәмдүлилләh. Нәрсә турында сөйләштеләр Данис хәзрәт белән Ленар дигәч, нәрсә турында сөйләшкәнен хәтерләм, ләкин Данис хәзрәт шундый яхшы сөйләде. Карадыңмы, менә күршем безнең авылдашыбызның кешәттеләр, шундый яхшы сөйләде, сөйли белә икән дип кенә. Анда фикер безгә кирәк түгел. Безгә инде алга үсеш кирәк. Алга үсеш булсын өчен инде безгә булган гыйлемне куллану кирәк. Гыйлем, мәгълүмат белән күп булуы, аны туплау, андый сорауларга җавап бирә белү безгә кирәк түгел. Безгә инде төпләп менә үзебезнең тәрбия, балаларыбызның тәрбия өстендә эшләргә кирәк. Әлхәмдүлиллаһи раббил аләмин. И Аллаһ Тәала һәр заманга үзенең теге проблемаларын, мөшкилләтләрен бирәдер. Инде Раббыбыз Аллаһ кабул итеп, аңлап, фикерләп, белүчеләр рәтендә кылса иде безне, үзенә шөкер итүчеләр рәтендә кылса иде, тирәнтен гыйлемнәр алып, тирәнтен гыйбадәтләр кылып, аңлы рәвештә гомумән бөтен эшне шулай эшли башларга насыйп итсә иде. Чөнки бу дөнья үтәр китәр. Инде безнең бер көн җитәр, Аллаһ Тәала каршына үзебезне басып, менә шушы
яшәгән һәм биргән мөмкинлекләребезгә карата җавап та бирәсе булыр. Инде Раббыбыз Аллаһ монда сезгә килеп мөмкинлек биргәне өчен аңа шөкер һәм сезгә рәхмәт. Монда килеп сәбәпче булдыгыз. Хәзрәт күп кенә мәсьәләләргә башкача караш, башкача бер чыгу юлларын күрсәттегез. Әлхәмдүлилләһ, үзебезгә дә зур дәрес булды. Киләсе тапшыруларда да иншалла күрешербез, чөнки сез җавап кайтарганда инде башыбызда мең төрле фикер, мең төрле сорау тагын туып тора. Инде менә аларын да әле киләчәктә эзләп, фикерләп, анализләп үткәребез шушы студияларда дигән. Иншалла. Ясау булашабыз белән. Амин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары, исегезгә төшерәбез, бүгін бездә кунакта Яңа Шигали авылының Абдурахман ибн Ауф исемендәге мәчетнең имам-хатибы Данис хәзрәт Баһабуддинов иде. Аллаһ Тәгаләгә тел ачкычлары бирсә иде, тагын да тирәнтен гыйлемнәр аларга насыйп итсә иде, шул вакытта үзебезгә дә Аллаһ Тәгалә үзенә карата якынлаерга насыйп итсә иде, үзенә карата ихлас кыллардан булырга насыйп итсә иде, иншалла. Сау булашабыз сезнең белән. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.